Әйдә онлайн тәкъдим итә. Кәрлә борын. Вильхельм Гауф. Күп еллар элек Алманияның зур бер шәһәрендә Фридрих исемле итекче һәм аның хатыны Ханна яшәгәннәр. Көннәр буе итекче тәрәзә янында башмаклар төзәткән, ә Ханна базарда җимешләр һәм яшелчәләр саткан. Ул бик пөхтә булган, шуңа сатып алучылар да һәрчак күп килгән. Ханна һәм Фридрихның Якоб исемле төз буйлы матур уллары булган. Күп яшелчә алган кешеләрне ул өйгә кадәр озаткан һәм бер кайчан да буш кул белән кайтмаган. Малайга гел чәчәк, кабартма, я тәңкә биргәннәр. Бер көнне Ханна янына элек бу җирләрдә бер дә күренмәгән бер карчык килгән. Бу хәерче киенгән карчык кипкән йөзле, кызыл күзле, озын борынлы булган. Ул Ханна янына килгәндә: "Ханна, сезме?" дип сораган. "Әйе" дигән итекченең хатыны. "Сезгә ни дә булса кирәкме?" "Карарбыз" дип борын төбенә мырлаган карчык. Ул иелгән дә үләннәрне капшый башлаган. Бәйләмне ала, исни дә кире куя икән. Карчык яңадан: "Начар товар. 50 ел элек яхшырак иде. Миңа яраклы бер нәрсә юк" дигән. Якобка бу сүзләр бер дә ошамаган. "Әй син, намуссыз карчык" дип кычкырган ул. "Бөтен яшелчәне озын борының белән иснәдең, бармакларың белән капшадың да, хәзер ошатмыйсың. Бездә герцогның пешекчесе сатып ала." Карчык малайга караганда: "Сиңа минем борыным, минем гүзәл борыным ошамыймы? Үзеңнеке дә шундый ук булачак. Иягеңә кадәр булачак." Карчык тагын кәбестәләрне тотып караганда, кире кәрҗингә аткан. Якоб тагын аңа бәйләнгән. "Селкетмә алай башыңны, җирәнгеш, муеның кәшәннән калынрак түгелдер. Хәзер сынып төшәр" дигән. "Синеңчә, минем муеным нәзекме? Ә син тәмам муенсыз булачаксың. Башың иң башыңнан тырпайып торачак" дип ачулы җавап биргән карчык. Аннары ачу белән Ханнага караган һәм: "Бу 6 кәбестәңне алам. Ләкин үзем алып бара алмам. Улың миңа ярдәм итсен. Моның өчен мин аны бүләкләрмен" дигән. Малай карчык белән 1 сәгать барган. Ниһаять алар шәһәр читендәге ярым җимерек йорт каршында туктаганнар. Карчык кесәсеннән күгәргән ачкыч алган һәм ишекне ачкан. Якоб шаккаткан. Түшәм һәм диварлар мәрмәр, кәнәфи урындык һәм өстәлләр алтын һәм кыйммәтле ташлар белән бизәлгән, ә идән пыяла. Карчык сыбызгыга сызгырган һәм баскычтан диңгез дуңгызы йөгереп төшкән. Аякларына чикләвек кабыгы һәм башларына эшләпә кигән кимерешүләр аягүрә басып йөриләр икән. Алар карчык аягына чикләвек кабыгын кидерткәннәр. "Утыр, улым" дип назлап дәшкән малайга карчык. "Ял ит, аргансыңдыр. Мондый тыңлаучан булганың өчен дә бүләкләргә кирәк сине" дип дәвам иткән карчык. "Түзеп тор, үлгәнче хәтереңдә калырлык аш пешерәм." Шүлмәктә нәрсәдер кайный башлаган. Карчык тәлинкәгә нидер салганда: "Аша, улым, бу ашны ашасаң, минем сыман матур булырсың" дигән. "Яхшы пешекче булырсың." Бу аштан да тәмлерәк ризыкны малайның ашаганы булмаган. Ул бер үк вакытта баллы да, әче дә икән. Аннары диңгез дуңгызлары кечкенә табада хуш исле үлән якканнар. Бүлмәгә зәңгәр томан таралган һәм Якобның башы әйләнә башлаган. Ул торырга тырышкан, ә аяклары аны тыңламаганнар. Ул аңсыз караватка ауган. Якоб гаҗәеп бер төш күргән. Янәсе карчык аның киемен салдырган һәм куян тиресенә киендергән. Малай тиен сыман сикерергә өйрәнгән һәм карчыкка хезмәт итә башлаган. Чыннан да, башта ул аяк киеме чистартучы булган. Якынча 1 елдан Якобны авыррак эшкә куйганнар. Башка берничә тиен белән ул кояш нурыннан тузан бөртекләрен тоткан. Ул бөртекләрне иләргә һәм карчыкка ипи пешерергә кирәк икән. Тагын 1 елдан Якоб карчык өчен су ташый башлаган. Тик карчык гади су түгел, ә чәчәкләргә төшкән чыкны эчкән. 5нче елда Якоб аш бүлмәсендә эшли башлаган. Бу эштә ул бик остарган һәм бик яхшы пешекче булган. Шулай итеп Якоб карчыкта 7 ел яшәгән.
Бер көнне ул Якобка шәһәргә базарга барырга кушкан. Кирәк нәрсәләрне эзләгәндә, Якоб диварда кечкенә шкаф күргән. Шкафта кечкенә бер кәрҗиндә кызыл ташлы чәчәкле үләннәр ята икән. Якоб бер чәчәкне иснәгән. Ул чәчәктән карчыкта ашаган ашның исе килә икән. Ис шул кадәр көчле булган, Якоб каты төшкергән дә уянып киткән. Ул гаҗәпсенеп як-ягына караган һәм карчык өенә килгән көнне яткан караватта ятуын күргән. Гаҗәеп төш булды бу. Әни мине эзлидер, дип уйлаган малай һәм караваттан сикереп торган да чыгып йөгергән. Малай базарга кадәр җиткән. Анда тамаша ясар өчен кечкенә кешене алып килгәннәр ахры. Кешеләр: "Карагыз, ямсез чырайлы кеше! Кайдан килгән ул? Борыны бигрәк озын, башы иң башына утыртылган, муены да юк, куллары табаннарына кадәр." Башка вакытта Якоб бу кешегә карарга барыр иде. Бүген аңа әнисе янына ашыгырга кирәк. Әнисенең кәрҗиннәрдә яшелчәләр күп булган әле. Димәк, Якоб озакка югалмагандыр. Әнисе сүзсез кулын башка төрәп моңсуланып утырган. "Әни, нәрсә булды сиңа?" дип дәшкән аңа малай. Ханна күтәрелеп караган да куркуыннан кычкырган. "Нәрсә кирәк сиңа миннән, куркыныч адәм?" дигән ул. "Авырып киттеңме, әни? Ник син мине куасың? Мин Якоб, синең улың", дип сораган малай. Ләкин әнисе аны ямсыз сүзләр әйтеп куган. Башка сатучы хатыннар малайга ташланганнар. "Кайгысыннан ник көләсең? Аның улын 7 ел элек урладылар. Улы шундый матур иде." Малай елый-елый әтисе янына киткән. Бәлки ул аны таныр. Якоб итекче янына килгән. Малайга авыр эшеннән зарлангач, Якоб аннан: "Булышырга улың юкмы?" дип сораган. "Бар иде бер улым, Якоб исемле иде. Хәзер аңа инде 20 яшь булыр иде", дип сөйләгән итекче. "Ул миңа ярдәм итәр иде. Иске итекне ямап утырмас идем, яңаларын тегәр идек." "Улыгыз күптән югалдымы соң?" дип сораган Якоб. 7 ел элек." 7 ел? дип гаҗәпсенгән малай. "Әйе, кайда гына эзләмәдек. Хатыным әйтүенчә, аны Крейтервейс карчык урлагандыр. Ул 50 елга бер базарга килә, инде тиз генә килмәс." Күңелсезләнгән Якоб шәһәр буйлап йөгергән. Ул шул кадәр танымаслык үзгәргәнме икән? Якоб чәчен гел кистерергә йөри торган чәч тарашханага кергән һәм көзгө сораган. Күргәненә үзе ышанмаган ул. Каршысында гамьсез йөзле, зур борынлы, муенсыз бер кәрлә басып торган. Чыннан да, мондый хәлдә аны әти-әнисе дә таный алмый. "Инде ничек яшәрмен?" дип уйлаган Якоб. Шул вакыт Якоб карчыкта ашарга пешерергә өйрәнгәнен исенә төшергән һәм герцогка пешекче булып ялланырга уйлаган. Якоб герцог сарайына барган һәм үзен пешекче дип атаган. Башта аннан көлгәннәр, әмма малай бирешмәгән. "Миңа герцогның иң яраткан ризыгын әйтегез, мин аны пешерәм. Ошатса, калдырырсыз мине", дигән. Якоб пешергән ризык герцогка бик ошаган. Ул Якобны сарайда калдырган. "Сине кәрлә борын дип йөртербез. Баш пешекченең ярдәмчесе булырсың", дигән. Якоб сарайда 2 ел яшәгән. Ул андагы тормышка ияләшкән. Тик кайвакыт әти-әнисе турында уйлап кына моңсуланган. Бер көнне аның белән кызык хәл булган. Кәрлә борын ризыкларны яхшы сайлый белгән. Шуңа базарга гел үзе барган. Шулай базарда йөргәндә, ул каз саткан бер хатынны күргән һәм 3 каз сатып алган. 2 каз бик тере булган, ана каз хәлсез булып күренгән. "Бу каз авырудыр", дип уйлаган Якоб һәм тизрәк аны суярга булган. Ул шулай уйлаган гына, каз кинәт сөйләшә башлаган. "Суйма мине, сиңа кирәгем чыгар", дигән һәм Якобка үзе турында сөйләгән. Бу казның исеме Мими икән. Ул шәһәрдә танылган тылсымчы Виттербокның кызы булып чыккан. Ул бер карт сихерче белән әрләшкән һәм шул карчык аны казга әйләндергән. Якоб та аңа үз хикәясен сөйләгән. "Каз, мин сихердә кайбер нәрсәне аңлыйм. Әтием бераз өйрәтте. Карчык ашыңа ниндидер үлән салган. Сиңа шуны табып иснәргә кирәк. Шуннан
башка кешеләр сыман булырсың. Якобны бу бик тынычландырмаган. Ул үләнне каян тапсын соң? Якоб казны өйгә алып кайткан һәм яшереп куйган. Берничә көннән герцог янына кунакка дусты бер кенәз килгән. Герцог дустына кәрлә борынның ни кадәр оста пешекче булуын сөйләгән. Һәм кенәз аннан патша бәлеше сораган. Кәрлә борын аны ничек пешерергә белмәгән һәм бик борчылган. Герцог мине куар инде дип уйлаган. Мин сиңа ярдәм итәм, дигән Мими. Әти миңа бу бәлешне пешерергә өйрәтте. Аны пешерер өчен махсус үлән кирәк. Ул тулган ай вакытында чәчәк ата. Бүген нәкъ шундый көн. Миңа яр буеннан иске каштаннарны табарга ярдәм ит. Бу үлән алар астында үсә. Якоб һәм Мими кирәкле үләнне тапканнар. Патшалар бәлеше бик тәмле булган һәм кунакка бик ошаган. Чәчәкләрнең исендә Якоб сихерче карчыкта иснәгән үлән исен таныган. Искиткеч, бу бит сине шушындый кыяфәткә керткән үлән, дип шатланган Мими. Ул кәрлә борынга герцогта эшләгән барлык акчаларны җыярга кушкан. Аннан алар бергә бу үләнне иснәгәннәр дә элекке кыяфәтләренә кайтканнар. Сарайдан чыкканда аларны беркем танымаган. Мими һәм Якоб сихердән шулай котылганнар һәм өйләренә кайтканнар. Эти и другие сказки татарских и мировых писателей читайте и слушайте на сайте проекта Эйда онлайн azatlyk.org/Эйда. Также подписывайтесь на наши соцсети. Мы есть в Телеграме, Инстаграме, ВКонтакте, Ютубе, ТикТоке. Эйда онлайн. Изучаем татарский вместе.